Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәттә мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе узды. Мәдәни мөхит проекты охырына якынлашты. Бөгелмә шәһәренең иске өлешендә бушлай экскурсияләр уздыралар. Бүген Әлмәт районының барлык оешма предприятие хезмәтләре вәкилләре катнашында узган планеркада яңа билгеләнү турында игълан иттеләр. Моннан тыш яңа уку елына әзерлек һәм калабызның юбилеена багышланган чаралар хакында фикер алыштылар. Движение первых у нас серьезная очень организация, структура, набирающая постепенно обороты на федеральном и региональном уровне. Альметьевск не исключение. Әлмәт муниципаль районы башлыгының штаттан тыш нигезендә ярдәмчесе Әлмәт районында балалар һәм яшьләрнең гомум Россия иҗтимагый дәүләт хәрәкәтенең беренчеләр хәрәкәте җирле бүлекчәсенең район кураторы итеп Зөһрә Курмакаева билгеләнде. Аңа кадәр ул адымнар Күптеле гимназиясендә эшләгән иде. Планеркада каралган төп темалар алдагы атна бәйрәм чараларына әзерлек, Әлмәтлеләр белем бәйрәме, Татарстан Республикасы көне һәм нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көнен билгеләп үтәчәк. По вопросам безопасности, вопросы оцепления, вопросы контроля ситуации. Еще раз повторяю про перекрытие дорог. Срывов не должно быть. И мероприятию мешать не должны. При этом остановки движения общественного транспорта тоже ни в коем случае не должно быть. Шулай ук капиталь ремонттан соңгы мәктәпләр ачылуы турында хәбәр ителде. Уку йортларының таләпләр нигезендә ремонтлап финал эшләрен төгәлләү ашыгыч бурычларының берсе булып тора. Везде должны пройти торжественные линейки. Ни одна школа у нас не должна быть не открытой, не готовой к 1 сентября. Готовность уже полная с сегодняшнего дня должна быть. Если где-то что-то не успевают, это уже какое-то ЧП, которое нужно разгребать максимально, прилагая все усилия. Районның халыкны социаль яклау идарәсендә мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе узды. Ул Татарстанда республикабыз рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән мохтаҗ гаиләләргә ярдәм максатыннан тормышка ашырыла. И петь хочу каждый день. Учиться будет мне не лень. Районның халыкны социаль яклау идарәсенә җыелган бу сабыйлар менә тәүге кат мәктәп бусагасын атлап керәчәк нәни Әлмәтлеләр. Чарага алар алдан әзерләнсәләр дә дулкынланулары әле сизелеп тора. Шулай да алар каршына чыгыш ясаган апа-абыйларның ни хакында сөйләгәннәрен аңлап, тыңлап утыралар. Хороших вам друзей, верных товарищей, новых. Родителям, да, как сказали, терпения и выдержки, самообладание. Ел сайын балаларны яңа уку елына әзерләү әти-әниләргә ярыйсы ук саллы суммага төшә. Бигрәк тә беренче тапкыр мәктәп бусагасын атлап кергәндә. Шуңа күрә мохтаҗ һәм аз кормле гаиләләр өчен мондый акция искәрмәгән җирдән кергән дәүләт кебек һәр чак шөкранә кылып һәм рәхмәт белән кабул ителә. Чтобы вы успешно прошли вот этот школьный этап вашей жизни, с удовольствием ходили в школу, с удовольствием занимались, изучали, получали новые знания, новые навыки, компетенции. Идарәдә оештырылган уку әсбаплары тутырылган портфельләрне тапшыру тантанасында Татнефть хәйрия фонды, калабызның билгеле банк вәкилләре, Әлмәт эчке эшләр идарәсе хезмәткәрләре катнашты. Хәйриячеләр балалар һәм аларның әти-әниләренә укуларында уңышлар теләде. Җәмгыятебезгә файдалы шәхес булып үсүләренә ышаныч белдерде. Рәдифә Нугманова, Диана Юдина, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда герой шагыйрь Муса Җәлилне искә алдылар. 25 августта Татарстанда Муса Җәлил һәм аның тарафдарлары хәтере көне буларак билгеләп үтелә. Нәкъ бу көнне 79 ел элек Берлинның Плецензия төрмәсендә 11 ватандашыбызның гомере өзелә. Алар әсирлектә булсалар да, ватаныбыз аның азатлыгы хакына көрәшләрен дәвам иткән батырлар. Бу көн халыкка шанлы тарихыбыз белән данлы мирасыбызны искә төшерү, ватанпәрвәрлек, туган илеңә тугрылык төшенчәләре хакында сөйләргә тагын бер сәбәп. Шул уңайдан төбәгебезнең язучылары, китапханәчеләр, укытучылар Җәлил һәйкәле янына митингка җыелды. Татарстан язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге рәисе Рәфкать Шаһиев митингны ачып, Җәлил һәм аның тарафдарлары киләчәк буыннарга да лаеклы үрнәк булып калуларына ышаныч белдерде. Мәрхүм каһарманнарны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар, һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Очрашуда Муса Җәлилнең шигырьләре дә яңгырады.
Татнефть Хайрия фонды ярдәмендә тормышка ашырыла торган мәдәни мөхит проектының чираттагы сезоны ябылды. Бу сезон калабыз халкы һәм кунаклары хәтеренә нәрсә белән кирип калды? Бу хакта алдагы минутларда. Әлмәтнең яшьлек паркында һәр вакыттагыча шау-шу. Бу урын барлыкка килгән көннән бирле әлеге районда яшәүче балалар һәм аларның әти-әниләренең рәхәтләнеп ял итү урынына әверелде ул. Шуңа күрә аны мәдәни мөхит проектын уздыру мәйданчыгы итеп сайлануына да гаҗәпләнәсе түгел. Җәй дәвамында биредә җомга көн һәм шимбә көн кичләрендә ял итүчеләрнең кичләрен аниматорлар бизәде. Шундый программа уздырылган чираттагы локация саулык паркы. Бусы да балалар һәм үсмерләр өчен уен мәйданчыклары булган ял итү урыны. Мәдәни мөхит кысаларында алар төрле бәйгеләрдә актив катнашып, татлы күчтәнәчләр ота алды. Мәдәни мөхит проекты колабыз халкы һәм кунакларын һәр вакыт кабатланмас программа белән гаҗәпләндерә һәм һәр вакыт бу программада караучылар, аны тыңлаучылар, аның тамашачылары үзләре өчен яңа исемнәр ача. Мәскәү музыканты Дмитрий Ларичев колабызда таныш кунак. Аның флейтада виртуоз уен программасын җомга көн кич белән Каракүз скверына килгән әлмәтлеләр кабат карый алды. Тамашачылар арасында Мөхәммәтшиннәр гаиләсе. Заря Рафиковна сүзләренчә, проект оныклары белән вакытларын күңелле уздырырга мөмкинлек биргән. Дуслар белән очрашу урынына әверелгән. Минем иптәшем белән атна сайын чыгабыз, безгә бик ошый бу кичәләр. Иптәшем бик әйбәт, гитарада уйный, җырлыйбыз, без биебез. Менә балалар булгач вальс не получается повальсировать, а былай вообще нам очень нравится. Я уйду, теперь мы квиты, я уйду, ты не смотри. Шулай Мәскәүдән килгән оркестр кеше Freaking Out Әлмәт драма театры артындагы мәйданчыкта биергә яратучылар өчен чыгыш ясады. Ә Мәгариф бульварында исә Александр Головин бand командасы әлмәтләрнең кичен бизәде. Шәһәрнең мәдәни мөхит проектын гамәлгә ашыру 2016 елда Татнефть компаниясе инициативасы белән башланды. Бу вакыт эчендә проектта Әлмәт, Ознакай, Алабуга, Җәлил, Лениногорск, Бөгелмә, Баулы, Нурлат, Түбән Кама халкы һәм кунаклары катнашты. Атна саен республикабызның төрле нокталарында Әлмәттә быел ул 7 мәйданчыкта төрле концертлар, инструменталь музыка уен кораллары кичәләре, квестлар, иҗади остаханәләр, балалар өчен саф һавада уеннар, спорт бәйгеләре, биюләр оештырылды. Проект профессионаллар һәм үзешчән сәнгать коллективлары, язучылар һәм шагыйрьләр, ансамбльләр, рәссамнар, биючеләр һәм спортчыларны берләштерде. Рәдифә Нугманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Бөгелмә шәһәренең иске өлешендә бушлай экскурсия старт алды. Программа шәһәрнең танылган эшлеклеләре язмышына, аларның Бөгелмәнең барлыкка килүенә керткән өлешенә багышланган. Шәһәр тарихы белән безнең төшерү төркемдә танышты. Экскурсияның темасы Бөгелмә 100 ел элек дип исемләнгән. Әлеге төбәк тарихы белән чираттагы танышуны Ленар Захидуллина оештырды. Бөгелмәлеләр аның белән хәзинә эзләргә йөриләр, район буйлап велосипедта борынгы усадьба һәм чиркәүләрне карыйлар. Бу юлы экскурсия 19 гасырдагы шәһәр архитектурасына багышланган. Экскурсияларны откан грантлар ярдәмендә оештырабыз ди экскурсия җитәкчесе. Рассказываем судьбы людей, дореволюционный период у нас в основном идет. Экскурсия больше направлена сейчас на гостей нашего города, для местных жителей, а уже школьный период мы будем работать со школьными группами. Кстати, в июле месяце мы выиграли грант от Росмолодежи на реализации 10 экскурсионных маршрутов для школьников по маршруту старинной усадьбы монастырей Бугульминского уезда. Такой по району мы ездим. И вот у нас появилось такое финансирование для детей бесплатно. Экскурсия архив документлары белән тулыландырыла. Мәсәлән, хәзерге салым инспекциясе бинасы Алпавыт Александр Шилашниковның элекеге йорты. Укытучылар йорты исә полиция идарәсе бинасы булган. Ә шәһәр үзәгендәге мунча бинасы хәзер Татнефть институтына карый. Я учитель истории, и мне, конечно, очень интересно было посетить эту экскурсию. Вот как-то мы ее откладывали. С детьми мы, конечно, весной ездили с Ленаром на экскурсию храмы и монастыри Бугульминского уезда. Я считаю, что это очень познавательно, и для нашего города это очень нужно. И вот в пятницу мы еще планируем на одну экскурсию уже на Старую Письмянку. Понравились именно исторические моменты
Да, именно такие вот мелкие краеведческие моменты, которых нету в школьных учебниках. Вот, и интересно. Жаяу экскурсияда йөрү эш көненнән соң ял итү чарасының берсе. Бөгелмәлләр бу мөмкинлектән файдаланып калырга ашыга. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйеткулов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 24-25 августта Ульяновскида Россиянең күренекле спорт мастеры Александр Кшановский истәлегенә багышланган грек-рим көрәше буенча бөтен Россия турниры узды. 2004-2006 елгы юниорлар арасында Казахстан, Үзбәкстан, Калининград, Севастополь, Курган, Тамбов, Ярославль һәм Иделбой федераль округы командалары спортчылары катнашты. Олимпия резервы спорт мәктәбен Умар Гадабошев тәкъдим итә. Ул 60 кг авырлык категориясендә катнашып, мактаулы 2нче урынны яулый. 24-27 августта Уфада узган Билбау буенча көрәш буенча узган дөнья беренчелегеннән дә әлмәтләр җиңү белән кайтты. Анжела Закирова Әлмәт командасы составында чыгыш ясый һәм бронза медаль яулый. Туташ кечкенәдән үк дөнья чемпионы Фәнил Михаҗев та шөгыльләнә. Соңгы 2 елда ул Олимпия резервындагы спорт мәктәбенә күчеп, тренер Илмира Нафисуллинда укуын дәвам итә. Укытучы һәм остазлык саларында хөрмәткә лаек шәхесләр турында сөйләвебезне дәвам итәбез. Яшь буын белән тәҗрибә уртаклашучы, үз белемнәрен һәм күнекмәләрен булачак футболчыларга тапшыручы тренер киләсе сюжетыбызның герое. Руслан Галиев 13 ел футбол буенча тренер булып эшли. Әлеге спорт төренә остаз балачакта ук килә һәм Әлмәт спорт мәктәбендә үсмер чагын уздыра. Всю жизнь я в футболе. 7 лет я занимался футболом. Вот, потом институт, работа по специальности, то есть это экономист была. Вот, но не для души это было. И решил вот таким образом в 2010 году попробовать, и с тех пор остался. Люблю работу свою, нравится очень, поэтому и работаю в этой профессии. Руслан Галиев беренче чиратта спортчыларны кешелекле булырга өйрәтә. Дисциплина уңышка илтә икәнне һәрчак искәртеп тора. Как тренер в 2010 году я взял мальчишек 2005 года рождения, тогда еще они детсадники были. И вот буквально в этом году, 11-12 лет мы с ними были, у них был выпуск. Да, вот, то есть за это время, то есть мы путь прошли с самого, так скажем, детства с ними до выпуска. Я видел, как они взрослели на моих глазах. То есть это был мой первый такой опыт от и до пройти, так скажем, да, поэтому успехи были. Кеше үз һөнәрен яраткан, җан тәне белән бирелеп эшләгән вакытта нәтиҗәләр дә көттөрми. Мы были неоднократными призерами, и серебряными, и бронзовыми призерами. И в 2019 году у нас есть еще, конечно, достижения с мальчишками. Это выиграли мы в Чувашии международный футбольный турнир. Как бы было такое достижение, не без скромности скажу, да. 2023 елның февраленнән башлап Руслан Галиев кызлар командасында әзерли. Уңышлары турында киләсе чыгарылышларыбызда карагыз. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.